опытка шеше, 2 теш чистарткыч, резинка, марля һәм су кирәк булалар. Шешәне алабыз, авызын марля белән каплыйбыз. Өстән резинка белән бәйлибез. Шешә эченә су салабыз. Су марля аша яхшы үтә. Хәзер шешәне аударабыз. Су марля аша үтми. Марляны теш чистарткыч белән тишәбез һәм эчкә кертеп җибәрәбез. Теш чистарткыч су өстенә менә. Ни өчен шулай сорарсыз сез? Су акмый, чөнки аның өстәнге тартылышы бар. Ә теш чистарткыч өскә менә, чөнки аның тыгызлыгы суныккына караганда азрак. Без бүтән җирдә төрле тавыш ишетәбез. Тавыш дулкынын карап күрү була микән? Моны тикшерү өчен без немец физигы Генрих Рубинсның Рубинс трубасын карап ясарга булдык. Без диаметры 24 мм булган алюминий труба, газ баллоны, музыкаль колонка алдык. Трубада 20 мм ара калдырып тишекләр ясадык. Бер ягыннан газ, икенче ягыннан музыкаль колонка тоташтырдык. Газны яндырып җибәргәч, без тишекләрдән ялкын чыгуын күрәбез. Музыканы кушабыз. Потише сделай. Тавыш дулкыннары трубадагы басымны үзгәртә. Һәм тишекләрдән чыгучы ялкынның биеклеге үзгәрә. Ул бигән кебек була. Погромче. Шулай итеп, без тавыш дулкынын күрдек.